Йөрәгемнең яртысы. Бүген буран бигрәк нык котырды. Авыр, юеш кар бөртекләре бергә укмашып тәрәзәгә килеп сыланалар. Энҗе тәрәзә пәрдәсен ачып тышка карады. Урамда мәхшәр. Күңелне авыр уйлар, тоташ шом биләп алганда, табигатьнең бураны яңгырдан начар тәэсир итә. Зур зәңгәр күзләрен буран аркылы бик еракка төбәп, катып калган яшь хатынның юка эчке күлмәк кигән гәүдәсе калтырап китте. Беләкләрендә тулудан балай нар кабарды. Ят инде, сыл бит инде, килмәүдер, диде ул үз-үзенә. Кайбер көннәрне үзенең ялгызлыгыннан, көтүдән арыган Энҗе шулай үзе белән үзе сөйләшә башлый иде. Һәм бөтен уе, бар фикере бер генә кеше, дөньяда бүгенге көндә бердән-бер кадерле булган сөйгәне турында. Шул сөю аны тормышының буталчык урау сукмакларыннан туры юлга алып чыкты. Ул гына үз-үзенә ышанычын, киләчәккә өметен кайтарды. Һәм шул ук сөю аның йөрәген челпәрәмә кыйпылчыкларга ватылган пыяла хәленә китерде. Үз-үзен жәллэү кебек түбән хисләрне кабат кичерергә мәҗбүр итте. Ул әле һаман көтә, ләкин инде элеккеге кебек канатланып, ышанып көтү түгел бу. Сүндерергә теләмәгән өмет кылы өзелеп китмәсен өчен тартышуына. Әле бер генә ел элек Энҗе үзенең мәхәббәтен табып, гомерлеккә, бәхеткә тиендем дип уйлаган иде. 18 яшендә исерек әти-әнисенең сугыш талашларыннан, өйдәге салмышлар мәҗлесеннән туеп, Энҗе үзеннән 2 яшькә генә өлкәнрәк егеткә кияүгә чыкты. Егет аңа тышкы кыяфәте белән ошаса да, холкы-фигыле белән заман егетләреннән әллә ни аерылмый иде. Моңа аның яшьлеге дә, бай гаиләдә, иркә тәрбиядә үсүе дә сәбәп булгандыр. Саша Энҗе белән дискотекада танышты. 3 атна очрашып йөргәннән соң, тал чыбыгы кебек зифа буйлы чибәр кызга гашыйк булдым, аннан башка яшәү юк дип уйлап, өйләнергә булды. Дәрәҗәле әти-әнисенә бу хәбәр ток барган кебек тә сер итте. Ләкин Энҗе белән Саша өчен өлкәннәр сүзе әллә бар, әллә юк. Көннәр буе егетнең фатирында йокы бүлмәсенә бикләнеп ятып вакыт үткәрделәр. Ләкин теләкләре үтәлгәч, дәртләре сүрелгәч, бу икәүнең бергә яшәүе мәгънәсезгә әйләнде. Әле уйнап туймаган күшекне чылбырга бәйләп утырткан кебек хис итте үзен Саша. Инде Энҗенең башкаларга тәтемәячәгенә иманы камил булды. Кыз училищеда укуын тәмамлап, кибеткә эшкә урнашкан иде. Сашаның әти-әнисе өчен әрәмтәмәк буласы килмәде аның. Тик Саша яхшы гына эшли башлаган кызга хезмәтен дәвам итәргә ирек бирмәде. Сиңа иде дә эш бетмәгән, дип пырлап-талап Энҗенең эшен ташлаттырды. Кыз карулаша белми иде, күнде. Саша үзе әти-әнисе тапкан белән көн итәргә күнеккән иде. Гаиләсен тәэмин итү турында уйлап та карамады. Энҗе үзенең ата-анасы йортындагы исерекләр оясыннан котылуына баштарак шат булды. Байлык белән тулы фатирда, тамагы тук, өсте бөтен булып яшәү кызның хыялы иде. Шуңа ирештем дип уйлады. Кайнанасының үзе турында һәр чак түбәнсетеп сөйләвенә, бер кайчанда кешечә мөгамәләдә булмавына да игътибар итмәскә тырышты. Ләкин тора-бара үзенең читлектәге кош кебек ябылуда, хурлауга түзеп яшәүгә мәҗбүр булуын аңлады. Җитмәсә, Саша әнисенең йогынтысына бирелеп, Энҗене еш кына кимсетә, аны үзенең кулы итеп хис итә башлады. Хәтта буйсынырга теләмәгән хатынына кул күтәрүгә барып җитте. Энҗе инде фатирны карап, чистартып юып, ашарга пешереп кенә яши. Аның иптәш кызлары, туганнары белән аралашырга хакы юк. Урамны азык алырга чыкканда гына күрә иде ул. Җитмәсә, Саша шул кадәр көнчегә әйләнде. Урамнан барганда берәрсе чибәр хатынына текәлебрәк караса да, ачуны ир Энҗедән ала. Аны тик томалга талый, кыйный иде. Үзенең вакытлы бәйләнешен мәхәббәт дип, түбәнлектән качам дип ялгышканын Энҗе соң аңлады. Кечкенәдән әтисенең әнисен кыйнап, кызыл куып чыгарып, бер җирдә дә эшләмичә, тәртипсез тормыш алып баруын күреп, җәберләнеп үскән кызы үз киләчәген якты,
матур итеп корырга хыяллана иде. Ул качып та карады, ләкин Саша табып кире алып кайтты да шундый итеп кыйнады, бер атна урыныннан тора алмады кызый. Син минеке, мин ни телим, шуны эшлисең. Кайдан чыкканыңны беләсең. Миңа рәхмәтле булыр урында качарга азапланасыңмы? Барып чыкмас. Синең әлегә миңа кирәгең бар, ә кирәгең беткәч, үзем артыңа тибәрмен, курыкма, диде Саша, энҗене типкәләп туйгач. Кая барала иде соң кыз качып? Әти-әнисе аны бер ярты аракы бәрабәренә кире кайтарып бирерләр иде. Туганнарының үз тормышлары да тартып сузып кына бара. Шулай асрау булып кыз бу йортта 3 ел яшәде. Ләкин түземенең соңгы тамчысы булган вакыйга аның тормышын үзгәртте. Зур фирмада эшләүче кайнана ире белән чит илгә 1 еллык командировкага чыгып киттеләр. Әнисенең кырыс табигаты генә берникадәр кысада тоткан Саша өчен иркен көннәр башланды. Аның иптәшләре белән җыелышып күңел ачу кичәләре оештыру, төнге клубларда кызлар белән эчеп типтерүе элегрәк тә көндәлек хәл иде. Әниләре киткәч, бөтенләй бәйдән ычкынды. Саша иптәшләрен кызлары белән бергә өенә үк алып кайта башлады. Иренең үзенә бөтенләй игътибар итмәвен энҗе хәтта берникадәр җиңеллек белән кабул итте. Соңгы вакытта лаек исерек килеш үз янына яткан ирне ул инде күрә алмый башлаган иде. Төне буе эчеп, типтереп, күңел ачучы егетләрнең кычкырышулары, кызларның шыркылдашуларын тыңлап, бүлмәсендә үзен жәлләп елаган чагында аның тәрәзәдән ташланасы, үз-үзенә кул саласы килгән чаклары булды. Саша азгынлыкның чигенә җитте. Ике тезенә ике кызны утырткан килеш энҗене чакыртып чыгара да, ыржайган иптәшләре алдында стриптиз күрсәтергә мәҗбүр итә. Давай, шишен. Әкрен генә, биби, шишен, дип кычкыра Саша. Күрәсезме? Минем өйдә дә стриптизершы бар. Теләгегез булса, әйтегез. Үтәр. Энҗе үз тәненә ук кебек кадалган мыскыллы карашлардан тартынып, читенсенеп кенә шишенә. Әгәр тыңламаса, үзен кабат тукмалу көткәнен белә ул. Ләкин бу кадәр кимсетүгә теләсә кемнең түземе төкәнер иде. Исерекләрнең таралуын, иренең чираттагы сөергәсен кочаклап йокларга ятуын көтеп торды да, бер көнне ачык калган ишектән чыгып йөгерде энҗе. Баштарак котылу исереклегеннән кайдадыр юнәлешсез чапты да чапты кызый. Тыны бетеп, хәлсезләнеп, тукталып калганда, олы юл буенда басып торуын аңлады. Аның яныннан туктаусыз чый машиналар агылды. Син нәрсә, кызый? Кая җыендың? Бер кат күлмәктән. Эшкә чыкканда җылрак киенәләр аны. Машинасының ишеген ачып кычкырган ир кеше энҗене төнге күбәләк дип уйлады ахры. Ябык куллары белән үз-үзен кочаклаган кызны ир никтер жәлләде. Машинасына утыртып, өенә илтеп куярга тәкъдим итте. Кая илтим? Белмим. Ничек инде? Өең бардыр бит. Мине анда көтмиләр. Ир кеше кызының эштәге кичерешләрен аңлаган кебек башка сорау бирмәде. Сорау бирешүләр, бер-берсе турында күбрәк белергә теләү, күрешү минутларын зарыгып, сагыну соңрак килде. Ә ул көнне уңышлы эшмәкәр ирек энҗене үзенең бер бүлмәле фатирына алып кайтты. Шушында яшәрсең. Тормышыңны көйләргә булышырмын, диде ир, кызның башыннан үткәннәрен тыңлаганнан соң. Бер ярдәмчесез,
киләчәккә ышанычын югалткан кызый өчен терәк булу, яхшы эшкә урнаштырган, торак биргән, ямансу булганда юата белгән иреккә карата энҗенең чиксез рәхмәтле булуын күрү ирнең иң зур куанычы булды. Ирек 1 ел дәвамында кызны ярдәменнән ташламады. Уртаклыклары күп иде аларның. Бер үк китаплар укыйлар, бер үк киноларны карыйлар, бер үк ризык яраталар, тормышка карашлары да охшаш. Икесе дә эт писигә мөкиббән. Урамнан табып алып кайткан Мораужан мәче, Энҗе белән Ирекнең көлешә-көлешә бер-берсен бүлдерә-бүлдерә төрле маҗаралар сөйләп кич утыруларына шаһит булды. Әле дә Энҗенең туңган күңелен юатып, аягына уралып ята. Көндәлек мәшәкатьләрдән арыган башын Энҗенең иңенә куеп, кызның салмак кына тавыш белән сөйләвен тыңлау Иреккә бик рәхәт була башлады. Алар арасында беренче күренмәс мәхәббәт җепләре кайчан сузылгандыр, икесе дә әйтә алмас иде. 1 ел элек туңып беткән Энҗене олы юлдан табып алгандамы? Кыз эшкә урнашып беренче хезмәт хакына алган торт белән чәй эчкән кичтәме? Әллә кыз ширләп киткәч, Энҗе өчен дарулар, җиләк-җимеш җыеп, күңелен күрергә тырышып чабулагандамы? Барыбер түгелмени? Ни әти-әнисеннән, ни булдыксыз иренең өендә күрмәгән җылылыкны, назны, бары тик Иректән күрде кыз. Кеше өчен бик кыйммәт булган шушы хисләргә, бер җылы карашка, ярдәмгә мохтаҗ чагында Ходай тарафыннан бирелгән фәрештә итеп кабул итте кыз ирне. Хәтта бу бәхеттән курка, төннәрен үзен кабат Саша янында күреп саташа иде. Тормыш яхшы белән яманны аралаштырып бирә шул. Ирекнең гаиләсе барын белү кызга авыр тәэсир итте. Юк, ул минеке. Булмас, мөмкин түгел, диде кыз үз-үзенә. Ләкин Ирек көннән-көн Энҗегә тартыла баруын сизеп, кызга үз хәлен аңлатырга карар кылды. Минем сине алдыйсым килми. Хатыным һәм балаларым минем өчен бик кадерле. Синнән башка да бик авыр булачак, ләкин күңелеңдә алдап ташлаучы булып түгел, коткаручы булып каласым килә. Син тырыш, шибәр, акыллы. Моннан соң үз көчеңә таянырга туры киләчәк. Бер кайчанда үзеңне жәлләп елама. Көчле бул. Иң авыры артта калды дип уйла. Синең кечкенә генә тәнеңдә никадәр рухи көч барын беләм һәм тормышта югалмаячагына ышанам. Ирекнең бу соңгы сүзләре Энҗенең хәтерендә уелып калдылар. Инде сүнәм, сүрләм дип төшенкелеккә бирелгәндә, аны шул сүзләр коткара. Башка бер кайчанда күрешмәячәкләрен белсә дә, нык холыклы, көләч йөзле, ышанычлы Ирекне көндә көтте ул. Әле дә көтә. Йөрәгенә уйлама, юксынма, оныт дип фәрман бирә алмый. Күрәсең, үз-үзенә, тормышның матурлыгына, дөньяда яхшы кешеләр дә була алуына ышаныч бирә алган ир кызның ярты йөрәген үзе белән алып китте.